Россиядә пенсияга чыгу яшын күтәрделәр, гомер озынлыгын хәзер 80-гә җиткерү бурычы тора. Бу шартларда нишләргә? Яшьлек үзәннең Нурлат авылында пенсияга чыккан апалар, аларны әбиләр дияргә теләйләнми. Хәзер үзегездә инанырсыз. Менә алар яшь йөрәкләр клубы оештырганнар. Казаннан кайткан Ләлә Хадипова әбиләрне апа итә дә куя. 81 яшьтә шпагатка утыралар, көнгә бер тапкыр Скандинавия таяклары белән йөреп кайталар. Барында сөйләп тормыйм, Айгөл Бәдретдинова яшьлеккә юл тапкан ханымнар белән очрашты. Казда, сыйырда бөтен авыл халкы аптырашта. Әбиләр велосипедларда, әбиләр Скандинавия таяклары белән рыцарьлардан да уздырып булгый. Бу хәлләр 4 ел элек башлана. Казаннан Яшел Үзәнгә кайткан пенсиядәге ханым Ләлә Хадипова Нурлат авылында яшь йөрәкләр төркемен оештыра. Башта экспериментка шикләнеп кенә 5-6 пенсионер кушыла. Бүген алар 50 кеше. Әле киләм дип торучылары байтак. Сәламәтлегебезне ныгытыр өчен җөрибез. Элегрәк пенсияга чыкканнан соң өйдә генә утырады, якмәче кебек тәрәсәдән карап. Авылның бер башына, икенче башына килгәндә, попросту чтобы килмәсен өчен скандинавская ходьба белән киләләр. Менә шул гимнастикалардан соң бер кешедә жалыбыз җитми. Билләр дә төзәлде, аяклар да төзәлде. Шын әбиләрчә күңел ачуда чит әйбер түгел аларга. Менә яннарында бер егет тә бар. Үзләре бәйлиләр, үзләре соңгы яңалыкларны уртаклашалар, рецептлар белән бүлешәләр, дөнья хәлләрен барлыйлар. 3нче ел әлеге төркемгә йөргән 65 яшьлек Рима Гафиятуллина өчен бу үзенә күрә бер яшәү рәвеше. Балаларның бит аларның үзләренең дөньясы, алар үзләре бер төрле сөйләшә, ә безнең совсем икенче төрле сөйләмәбез. Шуңа күрә безнең менә бергә группада җыелып, без бер-беребездән күңел табабыз. Ничек шулай матур оешканнар дисез? Сыры гади. Башлап җибәрүче, кешеләргә карата битараф булмаучы кирәк. Ләлә Хадипова шундыйлардан. Башта әбиләрне Болгарга алып барып кайта, уланнары биләргә, Казанга, театр, концертларга ошап китә. Җирле хакимияттән бушап торган спорт залын, мәдәният йортында эшкә җигәргә сорый, хәтта әбиләргә хореограф та таба. Нәтиҗәдә узган ел 2 сәгатьлек концерт белән гастрольләр оештыралар. Ә узган елны Тәвәккәл ханым Россия президенты грантына гариза җибәрә һәм 500 мең сумлык акча ата. Башта моңа ышанмый да. Килеп төште хат, что без грантны оттык дип. Инде ул хәсләрдән күңелләребез тулды. Мәскәү булып Мәскәү безгә внимание обращать итеп, шул, конечно, бик шундый трогательный булды. Әлеге акчаларга костюмнар, спорт белән шөгыльләнү өчен 15 тиз йөрешле велосипед, Скандинавия таяклары, чаңгылар, скакалкалар, обручлар алалар. Кыскасы, һәр кемгә өлеш чыга. Минеке матуррак. Скорость мотор, велосипедларыбыз. Минеке лучшырактыр түлке. Һәр шимбә спортзал, китап, уку кышын чаңгыда йөрү, бассейн. Актив тормыш нәтиҗәсен карагыз хәзер. 81 яшьлек әбинең шпагатка утыруын күргәнегез булмагандыр әле. Сәфәрне кайда? Дусларыбыз күбәйде, настроениеләрем яхшырды. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт Ләлә Нуруллина. Элекеге укытучылар, табиблар интеллигенция генә түгел, сыер савучылар да кушыла башлаган. Башка авылларда үрнәк ала. Бөтен авылда менә шундый оешмалар булдырга була. Аның өчен кемнеңдер инициативасы кирәк, кешегә ярдәм итү, хисләре белән кешеләрне ярату. 14 августта 5 көнгә Санкт-Петербургка сәяхәткә чыгып китәргә җыеналар. Дөресен генә әйткәндә, үзем дә көнләшәм. Һәммә безгә шундый картлык насыйп булсын. Яшьлек үтте дигәннәргә кире кайтсын яшьлекләре. Вакытларга бирешмичә җырлап кына яшигәле. Гомерләрне гөл итәрлек сәбәпләрен табигәле. Язмышларга үчикәндәй тик яшьлектә калыйгәле. Яшел Үзәннән Айгөл Бәдретдинова, Зарина Әхмәтова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Менә бит әбиләр кыздыра. Бүгенге адымнар тәмам. Киләсе шимбәдә без яңа атнаның вакыйгаларын һәм аларга күзәтү тәкъдим итәрбез. Сау булыгыз.